Шит төбәкләрдә яшәүче татар яшьләре ничек яши? Нәрсә белән мәшгуль? Телебезне, гореф-гадәтләребезне саклар өчен аларга нинди шартлар тудырыла? Бу турыда актуаль әңгәмә сәхифәсендә Мәскәү шәһәренең татарлар һәм башка төрки халыклар конгрессының президенты Рөстәм Җамалиев сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Рөстәм әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Менә инде Мәскәү татарлары штабы 25 елдан артык иҗат итә дип әйтик. Соңгы елларда булган тормышка ашырылган проектлар турында сөйләп китегез әле. Менә безнең бик быел игътибар бик үсте балаларга, мәктәпләргә. Ике тема бар жаңа. Беренчесе, менә кем булган балаларның әбисе? Әбисенең әбисе кем булган? Бабайлар кем булган? Койсы жаклардалар. Сугышта булса кем булган сугышта? Менә койсы жаклардан килгән кемнәр менә әбиләрен, бабайларын менә шулай итеп һәрбер бала белән без тырышабыз, алар менә шундый үзләренең койдан ул кемнән шулы белергә тиеш. Икенче безнең жаңалык, без һәр бала белән сөйләшәбез. Нинди синең хыял, нинди синең өмет, татар милләткә булышырга тырышыгыз. Оннан соң үзеңнең кайда сез торасыз, шунда килеп инде, эшләп инде үзеңнең авылдамы, шәһәрдәме, дусларга, шундый якташларга булышыгыз дип, шул менә шурашуларга бик зур игътибар безнең хәзер. Менә шул бер проект. Оннан соң инде менә шул беренче курс студентларны без һәр шимбә көнне җыябыз. Һәр якшәмбе көнне җыябыз. Менә беренче курс, икенче курс, менә әтиәниләр мине тыңласа, менә аларның балалары Мәскәүдә укыса, алар безгә аларны җибәрсен, без аларны хоккейга җөртәбез, концертларга җөртәбез, шәйләр бергә ишәбез, татар җырлары гына түгел, татар биюләргә дә өйрәтәбез аларны. Безнең жаңа проект сез дисез, менә шул жаңа проект без якташлар оештырдык. Оештырдык якташлар 25 шәһәр Россиядә койда татарлар торалар 30 меңнән күбрәк, менә шуларның якташларын яшьләр арасында без оештырдык. И менә инде соңгы тоже карагансыздыр критика бик күп безнең, без православный татарлар якташларны җирган идек. Менә шуңар инде әзрәк критика бар. Нигә православный татарларны җыясыз, нигә аралашасыз? Алар бүтән милләт, бүтән алар татар, алар безнеке. Кемгә алар кирәк тагын? Православный татарлар безнең кирәк булсын. И шуңар без аларга да игътибар хәзер үсте безнең. Менә сез шундый рухланып сөйләп киттегез, татарча биебез, татарча җырлыйбыз дип йотлыгып. Миңа калса, менә бу татар штабына бик теләп йөриләр дә яшьләр, шулай бит? Беренче курстан 500-600 бала, шуларның 150-се Татарстаннан, алар барсы да бездә. Безнең интернет ресурс бик зур. Безнең күп кеше көнгә карый, безнең менә 4 YouTube канал бар. Менә быел гына без ясадык 600 ролик. Безнең YouTube'та гына 55 мең бар. Безгә калды канал Фикрат Аксмеджанов Табеевның. Бүтән оешмасы, без аның эшен дәвам итәбез дә. Безнең оешма штаб татарны бөтенсен уйлап чыгарган Фикрат Аксмеджанов Табеев, ул аны башлады, яңа без аны дәвам итәбез хәзер. Аннан соң инде бар менә шуның каналы бар, DL16, бар безнең штаб татар, и бар безнең инде без былтыр оештырдык национальный конгресс татар и тюркских народов. Менә у тюркских халыклар белән без шөгыльләнәбез. Менә шулай без кешедән аерылабыз. Шун белән общественный эшләр белән безнең тюркских халыкларны без гел җыябыз, гел алар безнең кирәдә инде. Менә алар безгә киләләр. Тотыналар сөйләшергә, кумыклар, карачаевцлар, гел безнең тел. Менә без аларны гел утырып аңнап утырабыз, менә бер тел. Шулай итеп Мәскәүдә 100 елдан, 150 елдан теге интеграция диләр бит инде. Шулай итеп тюркский халыкларны без кирәдә барсында җыйдык.
Берләшәсез. Берләшәбез. Бик күркәм эш инде бу. Менә бит инде бу елны әле милли гореф-гадәтләрне саклау елы, төрле милләт халкының. Шуның өстенә бит әле без ялгышмасак, төрле китаплар да бастырасыз. Biz күп китаплар бастырабыз, и безнең бик зур эш алып барабыз. Без менә безнең 20 гәҗит бар. Без теге льготный подписка ясайбыз. Менә кем гәҗитне бит барбер кеше, безнең кешеләр, әбиләр, бабайлар шулай иттереп теге интернетта Шуңа утырмайлар. күнгән кеше Да, ул аларга кирәк кулга тотырга, гәҗит исен иснәп карап, шулай иттереп баштан алып, гәҗитне гел укып чыгаралар. Без инде тагын жаңалык, без геройлар җыябыз. Без җыябыз геройлар, и шулар геройлар килеп, безгә яшьләр белән аралашалар. Менә ул да ниндидер яшьләргә дәрт кертә. Геройлар була СВО герой, олар бүлнәләр инде, космонавт герой була, значит, военный герой була. Менә аларны чакырып, менә шул безнең менә хәзер бу айда шуларны без җыябыз. Аннан соң инде без тотынабыз лофт дигән безнең. Лофт ул менә шундый кафе, менә шунда яшьләр белән берничә чара үткәрәбез жаңа ел алдыннан инде. Гел татарча, менә татарча чара, татарча дискотека, татарча оп баручы бездә генә ул. Бүтән Мәскәүдә кызганычка каршы татарча безнең оп бармайлар. Рөстәм әфәнде, шундый күркәм матур эшләрегез, миллилекне саклауыгыз, телебезне саклауда зур өлеш керткәнегез өчен зур рәхмәт. Бүген безгә килүегез өчен зур рәхмәт сезгә. Очрашуларга кадәр. Рәхмәт.